Сәлемсіз, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, Алгатаба койбір темалар турында. Республикада COVID-19 белән чирләүчеләр саны арта. 5-нче шәһәр хастаханәсе янәдән вакытлыча ковид госпиталенә әверелде. Битлек киегез, полиция хезмәткәрләре санитар таләпләрне бозучылар буенча рейдка чыкты. Нигә прививка өчен түләргә кирәк? Шәһәрдәшебезгә дәүләт медицина учреждениесендә пневмококктан вакцина өчен акча сораганнар. Татарстанда яшәүче тагын 31 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирус белән авыручылар теркәлмәде. Бу соңгы тәүлек мәгълүматларын республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп 8 октябрьгә Татарстан буенча барлыгы 7448 авыру очрагы теркәлде. Аларның 6341 терелгән. Чаллының 5-нче шәһәр хастаханәсе янәдән ковид статусын алды. 7 октябрьдан башлап медицина учреждениесе яңа коронавирус инфекциясе белән авыручыларны кабул итә. Бу хакта матбугат конференциясендә Татарстанның сәламәтлек саклау министры урынбасары Владимир Жаворонков хәбәр итте. Ковидсыз пациентлар шәһәрнең башка хастаханәләренә озатылды. Шул ук вакытта министр урынбасары билгеләп үткәнчә пациентларның башка медицина учреждениеләренә күчүе аларга медицина ярдәме күрсәтүгә тәэсир итмәячәк. С сегодняшнего числа откроем 5-ю городскую больницу Набережных Челнов на 300 коек для как своего рода превентивная мера для того, чтобы у нас была возможность оказывать помощь в полном объеме, если вдруг мы увидим всплеск заболеваемости, не готовиться и не разворачивать госпитали в течение 1 дня. Соңгы тәүлектә Татарстан Республикасында яңа коронавирус белән зарарлануның 31 яңа очрагы расланган. Кулланучылар хокукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек федераль хезмәтенең Татарстан Республикасы идарәсе җитәкчесе Марина Потяшина сөйләгәнчә, бу үсеш 3нче көн дәвам итә. Мәгариф учреждениеларга килгәндә мәктәпләр саклык режимында эшли. Соңгы атнада республика буенча 9 мәктәпнең 9 сыйныфында уку процессы туктатылды. Анда ОРВИ авырулары аркасында сыйныфта укучыларның 20% юк иде. Шулай ук Чаллы башкарма комитетының медиклар өчен 1000 саклагыч костюм сатып алуы билгеле булды. Аларның бер өлешен 5-нче санлы шәһәр хастаханәсенә тапшырачаклар. Чаллы халык контроле республика сервисы аша хәл ителгән гаризалар саны буенча лидерлар эшлегенә керде. Автошәһәр 2-нче, Казан 1-нче урында. Татарстан Республикасы төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалык министрлыгында сервисның 9 айлык эшчәнлегенә йомгак ясадылар. Бу чорда халык контроле системасына 60 меңнән артык мөрәҗәгать килгән. Шуларның 74% уңай хәл ителгән. Татарстанлылар аеруча июнь, июль, август айларында актив булган. Бу чорда 13272, 13089 һәм 12692 мөрәҗәгать кабул ителгән. Республика халкы җитәкчеләренең игътибарын территорияны төзекләндерү, торак коммуналь хуҗалык, юлларны карап тоту һәм ремонтлау, юл хәрәкәт оештыру проблемаларына, шулай ук тышкы рекламадагы җитешсезлекләр юнәлтә. Пневмококктан прививка ясатырга теләгән идем, тик бу хезмәт түләүле диделәр. Бу нишләп булай? Шундый сорау белән Чаллы ТВның кайнар элемтәсенә шәһәрдәшебез мөрәҗәгать итте. Чаллылар сүзләренә караганда, ул 3нче шәһәр шифаханәсендә прививка ясатырга теләгән. Терапевтка мөрәҗәгать иткәч, процедура түләүле һәм 3500 сум торуы ачыклана. Пенсионер ни өчен шәһәр медицина учреждениесендә түләүле хезмәтләр күрсәтүлен аңламый. Урынга безнең төшерү чыкты. Пенсионер Лидия Ивановна 3нче шәһәр шифаханәсенә беркетелгән терапевтка чираттагы визиты шәһәрдәшебезне шаккаттырган. Үзенең канәгатьсезлеген ханым Чаллы ТВның кайнар элемтәсенә аудио хәбәр белән калдырган. Прививку от пневмокока в поликлинике номер 3 делают платно за 3500. Хотя по степени она бесплатная. Вот на каком основании? Хәлгә ачыклык кертер өчен без 3нче шәһәр шифаханәсенә мөрәҗәгать иттек. Бердә безгә санитар-эпидемиологик хәлне исәпкә алып, пневмококктан прививка ясарга теләүчеләр күп дип хәбәр иттеләр. Чөнки бу вакцина организмны барыннан да бигрәк икенчел йогышлы бактериаль авырулардан сакларга ярдәм итә. Әмма табиб-терапевт Дамир Низамов пневмококктан вакцинаны бар кешегә дә ясау мәҗбүри түгел дип ассызыклады. Ил күләм календарь буенча пневмокок инфекциясы
инфекциясына каршы бушлай прививка 2 яшькә кадәрге балаларга гына бар. Шулай ук рейс төркеменә керүче өлкәннәргә дә ул түләүсез ясалырга тиеш. Для пациентов, у которых есть хронические заболевания органов дыхания и при определенной выраженности дыхательной недостаточности, определенных перенесенных заболеваний, мы, врачи, рекомендуем проведение вакцинации как раз таки от пневмококка. Прививканы ясату бәясенә килгәндә Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгында бу процедураның түләүле булуын расладылар. Вакцинаның бәясе 3800 сумга кадәр тәшкил итә. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Чирләүчеләр саны артуы белән бергә битлек режимына игътибар итмәүче кешеләр саны да арта. Шәхси саклану чараларыннан файдалану вируслы авыруларны профилактикалау чараларының берсе булып тора. Без битлек режимын бузучыларны ачыклау буенча хукук саклау органнары хезмәтләре белән берлектә рейдка чыктык. Чалыларның санитар таләпләргә ни дәрәҗәдә җитди каравы безнең сюжетта. Рейдка полиция хезмәткәрләре көндез сәгать 3-тә чыкты. Безнең төшерү төркемалар белән 30 минут булды. Шушы кыска гына вакыт эчендә 4 хукук бозу очрагы ачыкланды. Чалыларга карата кисәтү беркетмәсе төзелде, ә күбесе телдән кисәтү белән кытылды. Битлекләрне кешеләр күпләп җыела торган урыннарда кияргә кирәк, чөнки вирус мондый урыннарда күпләп тарала. Кагыйдәләрне бузучылардан билгеләнгән таләпләргә салкын карашның сәбәбе нидә икәнен белергә тырыштык. Һәм менә нинди җаваплар ишеттек. Вы знаете о правилах и санитарных требованиях? Уважаемый, ответьте на вопрос. Нет, не ответил. Почему? Могу я узнать причину? Ну, вы наверняка слышали о том, что нужно носить маски. Распространение вирусных инфекций. Слышал. То есть вы не знаете правила? Нет. Требования все знаете? Да. А сегодня что случилось еще раз? Я приехал только что. В другой город ездил и в такси потерял свою маску. Исегезгә төшерәбез битлек режимын бузган өчен 1000-нән алып 30 000 сумга кадәр штраф каралган. Узган атнада гына да хукук саклау органнары хезмәткәрләре тарафыннан 400ләп беркетмә төзелгән. Елена Кириллова, Диана Малярова, Сергей Вильданов, яңалыклар. 1 декабрьдән да соңга калмыйча Чаллы халкы күчемсез миллек транспорт һәм җир салымнарын түләргә тиеш. Инде хатлар килә башлады. Салым хезмәте түләргә кирәкле сумманы күрсәткән мәгълүмат хатлары белән тәэмин итәргә бурычлы. Әгәр дә хат килмәсә, яисә салым түләү турында электрон хәбәр булмаса, моны салым инспекциясына барып ачыкларга кирәк. Төрле сәбәпләр аркасында теркәлү урыны буенча озак вакытлар яшәмәгән очракта бердәм салым түләүләрен вакытыннан алда да түләргә мөмкин. Алдан түләп куелган салым акчасы федераль казнаның билгеле исәп-хисап счетына күчерелә. Милек салымнарын түләү вакыты җиткәч, салым органы мондый түләүне исәпкә алуны мөстәкыйль башкара. Салымнар хакында хәбәр алсагыз, бүген үк салымнар һәм пошлиналар түләү сервисларыннан файдаланып, яки салым түләүченең шәхси кабинеты аша аванс янчыкларын тулыландыру опциясын кулланып, түләүләрне күчерергә мөмкин. Аны башкару бик гади. Моның өчен исем, фамилия, ИНН номеры һәм түләү суммасын күрсәтүдә җитә. Физик культура һәм спорт идарәсе башлыгы Роман Насреддинов пандемия вакытында Чаллыда беренче зур спорт чарасы уздырылуы турында җиткерде. 9 октябрьдә Яр буе паркында милләтләр кроссы узачак. Ел саен анда 30-40 меңгә якын кеше катнаша. Быел йөгерешүләр саны һәм тамашачылар саны киметергә туры киләчәк. Йөгерешүләр график буенча барачак. Башта трассага профессиональ спортчылар чыга. Аннары 9 сәгать 15 минутта инвалидлар һәм ветераннар йөгерә. 9 сәгать 30 минутта рәсми ачылыш була. 9 сәгать 45 минутта стартка Чаллы спорт мәктәпләреннән яшүсмерләр командалары чыгачак. Хезмәт коллективлары һәм оешмалар 12 сәгатьтә йөгерергә планлаштырыла. Шулай итеп, ярышлар урынында бер үк вакытта 100дән артык кеше тупланмаячак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Кубиков ТЦ Омега. Более миллиона деталек. Приходи на выставку Лего. Бесплатный детский билет на сайте mirkubikov.rf. 0+. Компания «Стройснабрегион» предлагает газобетон, железобетонные изделия, кирпич. «Стройснабрегион» – надежный партнер в строительстве. Телефон в Набережных Челнах 75 00 65. Выставка головных уборов из меха, фетра, валеной шерсти. Модели европейского качества на любой вкус по доступным ценам. Набережные Челны с 6 по 10 октября. Экспокама, проспект Автозаводский, 4А.